tökününen. Bihi bu sayın Победаға болбут республиканскай из Гыгаден болбута. Анан свога анан таңасты кетиге. Ол онна кыттамыт бу хетте боламыт бебит команда теримит. Бу токпутун испеп боланы билген бияга сетте вес мешок иттелер бидик яга бидди ден. Ол онна бир вес мешокка опсая онтан такса 11 наименование бар. Костюмlar, баллар, дождевик бар, хыбы костюм бар, нательное белье бар. Онна дөсәчә этинник әлбәхтәр халлаттар бите биле оглар бит баралларга бейләрен адалак тохтарын кенәргә хөттәк тохтары дигәндә бу коратка бар. Ким Илислаһ дигән камсан тугунан чәрчитнән бара турар. Биһиге тохтар бу поллана үйләбиттән биһигне барытын башкалан, онтугы бүтән хамнаспытын төлүлләр булла ди. Биһи болла холобыр ба аны горумналын икен турой школатын, аны Марьяна Дмитриевна бар. Бу мастерской бүтән боллана директор бит ана менән бу тәрәһиңә көңүллән, бу тегәреме бир улаккан сүрүн күз болар, потому что биягатын сирге теренен үлелер сибби су хас болланы тохтар кырҗагыстар балаганнары бар иделәр. Ол онны хаяпыт ол балаганны тилен көтүлле. Чикорочи белеме хок болан онны хаябаты бу.